Сіздің бірігізде 47 мың ярым, екіншігізде 58 мың ярым где-то шулай бит? Сіздің менә бір қашында сұрау туйғаны юкмы? Неге именно сіз менә? Чөнки пабликларда, блогерларда бик көп, ең крупныйлар менә сіз. Бір қашында ойлағаныңыз юкмы? Неге именно сіз? Біз сен бірінші жауап бер, анар мен айтырмын. Құтылды байма. Неге именно біз деп шулай тиеш болғандар енді? Нәрсе деп айтасың енді. Мен айта алмаймын не үшін біз екенін. Шулай мына кішілер демек бізді яратқандар енді. Біздің подписчиклар, біздің контентны, біздің материалны хөрмәт итеп, яратып қарағандар һәм шундыктан енді бізге күбрәк язылганнар башкаларга караганда. Шул дип белем сәбәбе. Минемчә без менә теге халыктан үскәч, шуңа күрә безне халык күбрәк ярата. Чөнки без мәсәлән, Илназның җырлаганы бар инде, без җырламыйбыз, без биюче дә түгел, артистлар да түгел. Без теге гади халыктан мендек, шуңа күрә кеше безне ярата, хөрмәт итә и безне якын итә. Шуңа күрә дип уйлыйм. Менә хәзер инде танышып китик әйдәгез. Әйдә. Үзегезнең никнеймны, исем фамилияны белән кайдан бөтенсен сөйләп китегез кыскача. Сөйләсәм. Әйе, мин беренче сөйлим. Мин татар малай, Инстаграмда булам димме. Үземне инде иң беренче Инстаграм блогер дип хис итәм. Вот үзем мин түбән Камалая, блогны инде хәзер ел ярым алып барам. Менә ел ярым эчендә 47500 кеше миндә кушылды. Бер кашанда накручивать иткән юк, бөтенсе шын халык әйме. Ну, анда кибетләр дә бардыр инде. Ну, ансы да кеше кибете инде. Менә кыскасы шул Инстаграмда инде күбрәк үзем турында сөйлим. Кеше халык, татар халык тормышында булган кызык вакыйгалар турында сөйлим. Шул инде минем төп блогның теге материалы инде. Менә. Мин Илназ булам инде, Кукмарадан. 23 яшь, өйләнмәгән. Инде бу кызык-мызык белән мин менә нәкъ бер ел элек Инстаграмда шөгыльләнә башладым. Менә миңа Ринат тәкъдим итте, әйдә башлап җибәрде. Минем инде ВКонтактеда төркем бар иде моңарча. ВКонтактедан да 144 мең кеше минем подписчик. Кызык-мызык төркеме шулай атыла. Инде менә Ринат белән танышып киттем дигән узган елны, ул миңа тәкъдим итте һәм менә нәкъ бер ел элек 28 апрель көне мин башлап җибәрдем бу кызык-мызык сәхифәсен Инстаграмда. Һәм бүгенге көндә менә 58900 минем язылышы. Инде минем контентка килгәндә шулай ук инде теге менә татар халкы белән безнең милләтебез белән бәйле булган теге бөтен бәйрәмнәрне күрсәтеп барырга тырышабыз инде төрле менә шул ук бәйрәмнәрне инде беренче кызык картинка белән теге ясарга тырышабыз инде. Чтоб кешенең мем буларак теге кешеләрнең исендә мемнар истә кала бит. Булай абыш гына картинка куясың, ул теге кешенең исендә бик истә калмый. Инде менә мем буларак аны ясап кертәсең икән, ул халыкка тарала, теге күп танылышанлык ала инде. Шул сәбәпле инде шулай булай теге абышны гына подход белән түгел, гади гына подход белән түгел, инде теге юмор стилендәрәк минем инде сәхифәнең исеме әйтеп тора, кызык-мызык дип. Инде шулай юмор белән тырышам инде күрсәтергә. Берни накруткада яуынсың. Йо, накрутка. Мин кулланып караган идем бер программа. Бер-ике көн яннары чата курыктым аннан и ташладым. Анда бер сәбәп бар. Пароль бирергә кирәк. Мәсәлән, без куркабыз парольне бирергә. Данныйларны язарга кирәк бу программага. Накрутка булганы юк дисез, беләсез то надо пароль бирергә. Бетәш инде без бөтенсен белергә тиеш. Бер-ике көн итеп карадым, яннары курыктым. Мин сүндердем сразу. Анысы менә Илназ әйтеп бетермәде. Илназ теге аның битне подписчиклары күбрәк, чөнки ул мин мәсәлән контентны инде күбрәк кешеләр җибәрәйме, үзем беренче ясыйм. Илназ инде менә төрле мемларны үзе тәрҗемә итеп, бөтенсен кешеләргә башкара. Шуңа күрә, ну, аны әйтмәде ул. Бик зур эш эшли ул. Реально глобальный. Менә анысы менә танышканда да мин аңа нигә әйттем, чөнки контактта реально иң зур менә юмористик, татарча юмористик сәхифәләрнең берсе кызык-мызык дигән. Мәйтәм, брат, мәйтәм, синең шул кадәр материал, мәйтәм, ул кирәк, мәйтәм, Инстаграмда кирәк. Шуңа күрә менә, молодец. Стартап шикеллесен менә минекендә дә сөйлидең менә. Теге итеп җибәрүче булай итеп подписчикларны да үзеңнең бөтен подписчикларына биргән кебек. Ул менә беләсеңме ничек? Менә кеше күп яза бит, нәме төрле вайннар төшеп карыйлар. Ну менә барбер кешеләр теге кешендә изюминка булырга тиеш. Мәсәлән, менә Илназ ул мин теге тарихын беләсеңме аның кызык-мызыкның? Ул просто авылын яратып, авылга сәхифә ясаган кызык. Авылдашларны җыярга дип. Әйе. Күрәсең, шул авылдан киткән менә нинди зур паблик. Мәсәлән, синең мин синең менә теге Булат ишеләрне караганы бар. Просто мин бит сиңа язылмыйм кызык дип. Мин карыйм, аны баштан ук карый башладым. Шуңа күрә мәйтәм, тырыша, чөнки монтажлау ясау ул менә шул кадәр эш әйме. Шуңа күрә, как бы, син тоже татарчасың була необычный кеше инде теге. Шуңа күрә
Әй, үзегезден мені тергеш түгел, менә сіз үзегіз шундай шәп булгач, менә шулай килеп чыкты ул. Миннән тормый. Сез, мәсәлән, син бір-икене куйган булсам, ролигыңа кешегә ошамаса, син, ну, как бы, үзеңнән торды инде, да? Үзеңнән. Моментларда Андерсон әйткәнегә. Ташыйсыз. Әйе, ташыйсыз. Менә Instagram сезнең тормышыгыздан инде рольне уйный. Төп рольне уйный ул или сезнең хобби гынамы? Или сезнең ул менә хәзер ул сезнең бәлкем хоббидер, ә киләчәктә ул бизнеска әверелергә мөмкинме? Җавап бирәсең? Әйдә, нәрсәнән соң? Минем инде тормышымда Instagram төп рольне уйный дип әйтмәсәм, чөнки минем инде үземнең эшем бар, эшли торган. Мен инде шул менә эшемнән буш вакытта инде тырышам менә шул буш вакытымны җәлеп итәргә Instagramга инде. Һәм менә хәзер мин машинам була карамастан автобуста йөри башладым, теге автобуста барам, эшкә барам, мин гел комментарийларга язып дигәндә кешеләргә, ну, сообщениеларга җавап биреп инде аралашам кешеләр белән шул менә автобуста 1 сәгать барам эшкә, 1 сәгать кайтам, менә уже 2 сәгать минем буш вакыт автобуста үтә, менә шул Instagramда инде. Өйгә кайтам, аннары кичке якта шулай инде теге. Әгәр дә кырып куйган минем планнар эшләрем булмаса инде, шулай менә ул вакытымны инде мин Instagramга сарыф итәм. Абылай эштә утырганда кызганычка каршы минем алай Instagramда теге комментарийларга җавап биреп утырырга алай барып чыкмый. Теге мәсәлән, минем анда көне буена күп комментарийлар җыела, мин инде шуны автобуста кичкә кайтканда инде җавап бирәм. Җитешмәсә, мин аннары тагын өйгә кайткач җавап биреп утырам. Җитешмәсәм, тагын икенче көнне эшкә барганда менә шулай теге. Мин кайбер комментарийларга теге 3-4 көннән соң да җавап бирергә мөмкин, кайбер сообщениеларга теге. Шуңа күрә Instagramны бүгенге көндә минем төп эшем дип, теге төп бөтен вакытымны шуңа җәлеп итәм дип әйтә алмыйм. Киләчәктә бизнес дигәнбез, стартап бизнес. Ул турыда әйтә алмыйм, чөнки интернет ул бик, ничек дип әйтим, непредсказуемый бер. Анда белеп булмый менә бүген бар ул мәсәлән, синең анда бүген барсы да яхшы, синең барсы да әйбәт бар, ә бер көнне шундый көн килергә мөмкин, синең бөтен подписчикларына синең подписываться итәргә мөмкин, сиңа бернинди реклама заявкалары килмәскә мөмкин, андый көндә килергә мөмкин. Шуңа күрә инде үземнең төп эшемне ташлап, мин беркайчан да менә Instagramда акча эшләргә дип китмәс идем. Минем фикерем шундый. Синең фикерең ничек? Минем фикерем, мин инде менә беренче соравыңа минем хәзер үзем теге блогер дип исем кушкач, чыннан да Instagram гел тормышымда, чөнки менә кайбер чакта төрле бәйгеләргә дә, бәйге, шул төрле бәйрәмнәргә, мин уже мәҗлесләргә уже специально барам, кешеләргә материал булсын дип карасыннар дип инде. Шуңа күрә хәзерге вакытта минем теге тормышым белән бергә бара инде Instagram. 50% тормышым, 50% Instagram. Инде бизнес турында сөйләгәндә мин аккаунтны бизнес дип төземәдем, но менә төрле бәйгеләр үткәргәч, теге подписчиклар белән төрле конкурслар оештыргач, инде рекламада әзрәк акча эшлим, но шуңа ансында инде күбрәк шул бүләкләргә и хәйрәгә, ну, бетерәм инде. Шуңа күрә беркайчан да төп максат бизнес түгел иде. Халыкка кызык булсын дип. Менә реклама турында хәзер сүз кубардык. Рекламадан бит инде аена күпме керә? Сезнең прайс ничек? Икегезнең дә. Аена күпме керә? Минем алай бердә теге санап барган инде. Ул менә Ренат әйтмешти, теге кергән акча шәп китеп бара инде. Шулай ук менә конкурста үткәргә. Мин болай үзем шәхсән Instagramда бик яратмыйм конкурста үткәргә, ни өчен дигәндә, аның өчен бик күп вакыт сарыф ителә. Менә инде ВКонтактеда үткәргә җайлыйм, ни өчен дигәндә теге менә кеше репост ясый даган, аны программага кертәсең дигән, шул ук менә программа шәйндә билгеләргә җайлы. Instagramда һәрберсенә теге сон биреп утыра кирәк, теге һәрберсен карап утыра кирәк. Анда кемнеңдер страницасы, сәхифәсе ябык була, ул теге бик авыр инде. Instagramда эшләргә, шуңа күрә кызган шагышым мин Instagramда бик тырышмыйм конкурслар үткәргә. Инде менә шул ук ВКонтактеда инде менә телефоннар теге уйнаткан бар инде, планшетлар, шундый теге зур призлар инде, акчалар теге уйнатылып тора инде ул яктан. Аена болай бердәгән санаган юк, акча керә дип әйтәм. Шул кергән акча шунда чыгып китеп бара инде, конкурсларга нигә. Ул аенның айга килми, мәсәлән, соңгы айны гына алсак та күпме? Соңгы айны белмим, уртача да әйтәм хәтта. Но менә минем кирип санап чыгаласың, үзең теге бик не булса, рекламный постларында күренеп тора инде. Бер рекламный постка 1500 дән алам инде мин. Но тоже постка карам инде, мәсәлән, теге бар шундый реклама сораучылар, безнең менә татар милләте өчен нәрсәдер теге эшли торган, үзләренчә өлеш кертә торган теге менә төрле татарча бизәкләр ясыйлар, футболкалар, андыйларга инде һәрхәлдә мин алай 1200, алай күп акча сый алмыйм, ни өчен дигәндә, безнең теге максат бер шикеллерәк инде, татар милләтен үстергә, татар милләтен тандырга дигән шикелле. Инде алардан теге скидка ясап шулай сөйләшеп инде бәяләрен килешәбез инде. Болай инде алай минем теге тематикага туры килми торган шундый постлар булса инде, алардан инде акчаны шул 1500-дан башлап алам инде, күбрәк тә була инде. Подряд аласың бөтен кешегә керәттә? Юк, бөтен кешегә алмыйм. Бөтен кешегә алмыйм. Болай бәяләргә килгәндә 20 меңнән хотя бы. 20 мең җыелган юктыр. Бер айга. Юктыр дип хәтерлим. Булмаска тиеш шул хәтле. Бер айга.
Сен бір айна? Бір айна. Yok, Моңғолға тез жоғады. Мен қазір санап отырамын. Мәселен, мен былтыр декабрьда ул темаға көтергенім реклама турында. Мен біздің 4-ші ай ма, 4 ай ішінде мен саны 1.25 мың жиылғандар 4 ай ішінде ме. Енді бітіргендер 30 мың. Çünkü мен бір мисал ойнаттым ойын айма бүләкләр алдым 1700-ге. Шуларны жибәрер өчен 1000 сум китте почтага. Башкирияга, Челябинскига, Казанга, Чистайга. Шуңа күрә аны бүләгенә торып еще әле жибәргә кирәк аны. Шуңа күрә акча бик күп китә. Мен инде менә әле теге буш вакытым әзрәк күбрәк булгач милназан интекмичә конкурслар үткәрәм, кешеләргә сом бирәм, алар белән аралашам, язам. Шуңа күрә инде менә төп максат акча эшләү булмагач, менә 25 мең инде, димәк 4 айына шул 5 мең, 5500 була инде. Ну менә бер айына куйган юк, чөнки төрле тәкъдимнәр белән киләләр, ул теге миңа ошамый инде. Инде алганда да менә Илназ дөрес әйтте, теге берәр безнең татар темасына кызык реклама булсын, берәр анда хәләл кибет ачылган, анда берәр бизәкләр татар телен, менә шундый мәгънәле реклама булса әле куябыз. Аблай Сәлим рекламаны кую, минем уйлавымча теге подписчикларга дагы аларны карарга теге рәхәт булмыйдыр күзләренә инде күрергә, аларны укырга. Шундыктан инде теге ансында уйлыйсың барбер подписчиклар бездә теге разочароваться дип уйлыйсың инде. Әйе, без инде реклама булса файдалы булсын дип. Инде күбрәк үзебез тикшергән, 20-чә барып караган рекламаны куярга яратабыз. Булай үзегезнең аккаунтларыгызны сез әйтә аласызмы коммерческий проект дип? Мен әйтә алмыйм. Бер кашан да уйлаган юк коммерческий проект. Менә әйттем, мен елдан артык алып барамаймы группаны. 1 ел куймадым реклама. Инде үземнең ипотека алгач, инде мәйтәм куймайтам, акчамны туздырып булмый. Уже менә ансында әле ул теманы күтәрдем мин подписчиклар белән. Ренат, синең сәхифәң нәрсә телисең, шуны эшләде. Инде шул аралашкач, уже менә куя башладым. Ипотека алдым син. Әйе. Ипотека алдым. Үз квартираң бар? Әйе. Бер бүлмәле Казанда. Нишләп квартираларга булдың йорт төзергә түгел? Ну, әле мин яшь, шуңа күрә ансы алда булыр. Менә бөтен кешегә менә җавап бирәм. Машинаны саттым. Алдым ипотека, автобуста йөрим. Менә шундый хәлләр. Сиңа ничә яшь әле? 30 яшь. 30 яшь. 30 яшьтә үзеңне яшь дип. Бәтәшинде. Безгә дә шундый бәхет булсын әйме? 30 яшьтә Алла бирсә, яшь әле дип әйтергәме? Әле 40-та да яшь дип уйлыйсыз әле. 30 яшь. Менә үзеңнең киләчәккә нинди план синең? Киләчәктә менә өйләнү максаты бармы синдә? Бар, менә инде һәр кеше үзенә шундый менә максат куя бит, нәйме? Мәсәлән, минем башта максат иде Казанга күчеп әйбәт эш табырга име. Всё, мин аңа ирештем. Квартираларга инде түбән камда квартира сатып, машиналар сатып, алдым ипотека квартира име, ипотекага булса да. Хәзер инде минем өйләнергә, менә мин кыз белән йөрим, ул кызы белән, апастан ул, бик матурына йөрибез, яшь, бик ошый. Ничә яшь? 19. 11 ел вермәсез. 12. 12. Әле кичәгенә санап утырдык. Мәхәббәт. Туган елың кашан диге әйтеге, туган елым әйтә, мин Арслан Тигриндәйме? Тигр, Арслан була бит. Әй, Тигр. Мин дә Тигр дим әйтәм, безнең аерма 12 елдан менә шулай дип чыкты. Ну шуңа да карамастан без бер-беребез аңлыйбыз. Мин аны аңлыйм, ул мине аңлый, безнең теге менә без на одной волне аның белән. Без бер дулкында 26 декабрьдән, январьдан дискотека таныштык, татарча дискотекта. Бөтенсе татарча реклама. Саф татар кызын да. Әйе. Кашан менә син менә шушы кызга төпләп өйләнергә исәп инде. Ну мин аны күз алдыма китерәм, минем хатыным шундый булырга тиеш дип. Шулай не Ул күз алдына китерәсең бит. Шулай күз алдына китерәң. Юк. Ну, может быть, сез яшьләрдер, мин инде күп кызлар белән йөрдем. Просто кайберләрен син күрмисең әле. Киләчәктә чынлап әйтәм, күрмисең. Теге йөри башласаң күрмисең, әмма син уже күрәсең киләчәктә менә ничек теге. Ну, шулай инде. Но мин уйлаганча инде дигәр кыз белән йөрисең, кабермен диде. Серьезно отношение икән. Алар барысы да өйләнүгә юнәлтелгән булырга тиеш. Мәсәлән, мин үземне чыгып әйтәм, мин бер кашандагын бүген йөрим дә иртәгә ташларына дип биргән юк менә. Ну, син бит әле яшь. 30 тулмаган. 30 тулма. Әйе. Дөрес. Ну вот шуңа күрә син. Син кыйнас. Минеке нәрсә? Ипотека качан аласың? Мин менә тоже, Ринатның кызыннан барам инде. Иң беренче минем максатым иде мәктәпне тәмамларга, егыны бирергә. Туырга. Юк. Иң беренче туырга, нары мәктәпне тәмамларга, менә укыганда бит шул турыда ойласам, мәктәпне тәмамларга,
югары оқу йортына кірге дегенде ең бірінші ойлайсың. Енді Аллаға шүкір мына мектепті тамамладым. Кірдім югары оқу йортына. Мында мына Қазан дәулет энергетика университетін тамамладым мен. Тамамладым Қазан дәулет энергетика университетін, дипломдарын алдым. Аллаға шүкір ішке орнаштым, башта профессия бойынша. Енді ол іште бик шидер екен, оны айтадыр, но бұл іште меңа рахатрек. Бұл іште қызмет хақы да көбірек. Шондықтан енді мына бүгінгі күнде енді қазір шулық мына квартира алу тірегі білән енді мен янам. Квартира алу тірегі білән Екінші яртың деп әйтегенде орыстардың тәржімені әйткенде мәхаббәтің бар ма? Мәхаббәт бар енді, мәхаббәт. Мен бұл айтыға Илге мәхаббәт. Өзімнің теге шәхси ол яқтан, мына ол яқтан шәхси тұрмышыны бик теге көрсәтергә мен бик яратмыйм. Мәхаббәтім бар. Не көрсәтергә яратмасаң да син фотоларың чыга иде, күрәйдем. Фотолар бар. Бик сирәк булса да әлләнегә фотолар чыга. Ә минеке юк. Юк, минем фото ни өчен чыга сорыйлар. Куерга, алайса кеше ха безне талашкан дип уйлады. Фотоны куерга кирәк ди. Шуңа фото чыга инде. Юк, хәзер чыкмый димәк. Чыга фотолар. Соңгырада күргән юк бердә. Соңгырада пока шулай. Пока чыкмый. Истеу дигән нәрсә бик тә көчле, мәсәлән, мин үземне сиздем. Андай берне, әгәр дә чыгарасың мәхәббәтең белән фотоны, һәм сразу күстиям. И бизәкне шул нәрсә Мин дә шундан куркам. Шундыктан инде теге, гомумән мин бик интернетка үземнең фотоларымда бик сирәк кенә куям. Мин мәсәлән кызык-кызыкка гомумән үземне бик куярга тырышмыйм. Теге сирәк кенә куям мин анда теге Афкага мәсәлән. Афкага торайын, ансы хәзерәк теге йөзен танысыннар дип инде. Булай үземнең фотоларымны тегендә бик сирәк куям инде. Инде үземнең шәхси аккаунтка да мин мәсәлән тагын үземнең шәхси аккаунттар иде. Анда да теге атнага 1-2 фото гына шулай гына куям инде теге сирәк. Башта мен күн сайын бүтән җирдә селфи ясап, кызыгы күрәм селфи ясыйм теге. Бер җиргә барам селфи ясыйм бүтән җирдә теге шулай да. Хәзер ничектер белмим, алай түгел. Мәсәлән, әле минем 20 мең подписчик та юк. Но Алла бирсә киләчәктә менә шу көннәрдә булыр дип үтәнәм. Сез репостлар ясагыз. Сез репостлар ясагыз. Кызыкмайнар легко. Вот. Алайда урамда тик торганда килеп фотога төшәләр нитәләр. Ә сезнең минекеннән 2-шәр тапкыр, 3-шәр тапкыр зуррак аудитория һәм сез бу моның белән ничә атырасың? Йолдызлык шире барлыкка килмәдеме? Менә йолдызлык шире барлыкка килмәде дә килмәстер дип уйлыйм. Чөнки берничә әйттем бит, без гади кешеләр булгач, безгә менә ул йолдыз сеңми ул. Безнең теге алмайда. Ипотекалар булгач, алмайлар булгач. Инде менә тану ягыннан менә бер мисал кичә автобуста барганда утырып барам бит, булай актарны бит, анда бит көлеп утырмыйсың булай. Моңсу бит. И директка җибәрәләр мине мондай. Мондай битне әйтәм, мин карыйм сразу мондай. Кул белән булгыйлар. Ну уже автобуста таныйлар, уже җибәрәләр, исәнләшәләр. Мин сизгән идем, бер тапкыр автобуста барам. Бер анда бит нәбешне кемнәрдер утыра, кемнәрдер баса, мин басып барам, бер кыз утырып бара Инстаграмны карап, минем аккаунтны карый. Минем дә шулай булганы бар. Бер егетне шулай булганы бар, тагын бер кызның шулай теге. Мин узын булгач, минем буем узын, менә автобуста кешеләр барам, мин менә бүтән сыңа бай карыйм. Син арга кызык аккаунт дип. Юк, мин дә әйтәм идем, мин моның теге эндәшкәнем дә бар, бер егеткә кызгыннан дәшмәдем, ничектер ялдым, мин гомумән теге ялшанарак кеше, егетеннән дәштем, мин әйтәм, син кызык музыка ялганмы дидем, әйе дим, син каян беләсең дидем, мин әйтәм, мин менә ние төзүчесең дигән, мин син белмәгән идем, теге шулай аралашып киттек инде. Ул егет белән. Теге әйтәм бит, менә бу йөзем булгач, мин карап барам, шулай бүтәнсен истән күзәтеп барам, теге шулай күреп аласың, менә лентаны кеше листайда бит Инстаграмда. Икенче бер карый икән, ул әйтә кызык музыка язылыгыз ди. Менә сез икегез дә бер организациядә эшлисәк тә булай, дисәгез дә була, шулай бит? Безнең организациялар русчасынча булып пересекаются. Мәсәлән, хуҗалары бер түгел. Мәсәлән, безгә берәр кирәк булганда без алардан сорыйбыз, аларга кирәк булганда без сорыйбыз. Без шулай таныштык. Танышулар җитеп чыкты. Бүтән нәрсә дә бөтен дәүләт белән контролируется. Бер кашын да булмый то, что ничә әйтергә соң. Була. Була? Әйе. Менә сезне берәр контроль бармы өстән? Контроль. Минем сизгән юк әлегә. Минем контроль бар, минем контроль әни. Контроль әни генә. Әйе, чөнки ул инде барыбер аның сүзләрен тыңлап, кайбер постларын даже бетергән дә бар. Чөнки минем бит инде язучылар төрле яшьләрдә бар. Инде әнинең мнениесен тыңлап, менә шул гына контрольны. И секретарь да инде минем. Мәсәлән, әгәр дә сез берәр пост чыгардыгыз, һәм ул өстәгеләрнең кемгәдер ошамады ди. Өстәгеләр. Мәсәлән, правительство, министерство нәрсә булса да, сезгә шалтыратып әйттеләр, сезнең реакцияңыз. Мәсәлән, беренчедән без менә Илназ белән политиканы яратмыйбыз. Без менә куйганда, без аның белән аралашабыз, сөйләшәбез. Кешеләр шамыйлар дип беләм мин. Безнең теге развлекательный рапортный канал. Кешеләрнең күңелен күтәрү өчен, сөенү өчен алай политика темалары ул минемчә безнең язылышларга якын булмас иде. Шуңа күрә
андый темаларны без күтәрмәскә дә тырышабыз, чөнки без контент эшендә теге эшлибез менә контент өстендә. Безгә кызык та түгел ул политика. Безнең үзебезгә дә кызык түгел. Мин үзем дә анда теге юристка нигә укымасам, мен анда разбираться итәрим, теге аңлар идем, политиканы нәрсә ничек эшләнә, теге үзем дә аңламагач, теге мин, мәсәлән, политика турында бер нәрсә язсам, минем фикерем дөрес булмаска мөмкин, чөнки мин анда аңламыйм теге политикада. Ә менә әгәр дә сезгә акча тәкъдим итәләр, зур акча, но при этом сез кайбер законнар бит дөресен әйткәндә колакка кермәслек, шулай бит? Дәүләтнең на поводу татарча була микән? Дәүләт ничек куша шулай эшләр идегезме? Кушар идем дип уйлыйм. Инде акча өчен түгел, ә менә инде ничек дип әйтим соң инде. Мәсәлән, сайлаулар әйме? Мәсәлән, сайлаулар була. Инде мин үземнең фикерем бар әйме, мин ул кешегә тавышымны бирәм. Аны чакта әйтәләр икән, менә син яз, менә син шуңа тавыш бирдең дип. Алай әйтмим мин. Чөнки минем үземнең мнением бар, мин аны бер кашан да үз кешеләргә теге навязывать итәргә тырышмыйм. Просто мин әйтә алам, барыгыз сайлауга дип. Ә инде кем өчен тавышы бирергә дип бер кашан да әйтмим. Менә шундый өндәү белән әйтә алам, менә теге сорыйлар икән, менә Ренат менә татарча ролик чыкты, менә сайлауларга барыгыз дип, куя агыр булмаса дип. Мен аны рәхәтләнеп куям. Чөнки ул кешенең урысчасы була долг, татарчасы. Әйе, кешенең бурычы ул барыга. Әйе. Андый чакта вообще легко. Ну, в любом случае, сез димәк инде бәйсез һәрберегездә аккаунтларны. Әлегә Аллага шөкер, шундый көн. Әйе, бил шулай булсын. Истән безне менә шуны эшлә, моны эшлә дип алай әйтеп торышы юк инде. Аллага шөкер. Ә сез менә үзегезнең аккаунт өчен үзегезгә җавап бирәсезме? Менә сезнең редакторлар бармы? Мин Инстаграмда үзем генә. Чөнки бит инде Инстаграм теге журнал кебек шулай бит анда. Әйтәм бит, менә даже шул приложениегә мин кирип караганым булды инде, менә шулда парольне язырга кирәк булганлыктан, парольләрне, логиннарны мин курыктым аны теге кулланырга инде, менә теге не буенча анда накрутка буенча. Беләсезме, бу сорауга җавап бирәм. Без үзебез редакторда кемнәрдә, но шуңа карамастан безнең язучылар төрле кызык материалларны җибәрәләр, төрле контентларны, то есть алар да үзләрен өлешен кертәләр контент яусада. Чөнки аларсыз безнең анда кызык төрле хәлләрне белмәс идек. Шуңа күрә, менә шулай булайын. Менә бүген безнең кызганыч вакыт бик тә кысан, без бик күп күрешәбез Алла берсе. Алла эшә тагын чакырсын. Менә сез үзегезнең язучыларга нәрсә дип җавап бирер идегез? Җавап бирегез түгел, нинди теләк бирер идегез? Әйтер идегез. Минем теләк гел бер, дусларым, матурларым, язылыгыз безгә, Булат Бравога, кызык музыкка, татар малайга и күбитеп лайкка басырга онытмагыз. Чөнки репост ясагыз. Чөнки инде менә артистларга, җырчыларга алкышлар ул бүләк, ә безгә сезнең лайкларыгызны карап, без шуннан куанабыз. Менә шуны теләк. Мин бәхетле булсыннар дим. Барлык кешеләр, барлык безнең язучылар, безнең язмаучылар, барлык безнең неләр, хейтерлар, бәхетле булыгыз. Лайклар куйгыз, комментарийлар языгыз. Инде бу лайклар, комментарийлар безнең өчен стимул кешеләргә тагын да яхшырак итеп контент өстендә эшләргә, күбрәк материаллар куярга һәм безгә теге стимул инде менә бу. Бөтенесе дә бардык сезнең өчен генә. Язылырга онытмагыз.